Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар, яңа 2024 ел менән кайнар котлайбыз һезне, дуслар, тугандар. Аждаһа елы барыбызга сәламәтлек, шатлык каныстар, ак бәхеттәр алып килһен. Һәр изге эшебездә зур уңыштары юлдаш булһын. Ак теләктәр менән без басайык. Яңа елда яуган ак карга дигән изге теләктәр менән быелгы елдагы беренче котлау сәламнәренә күсәйек. Һаумыгыз, кадерле редакция тип башлана тапшырыбызга килгән беренче тәбрик юлдары. Безгә бу хатты Стәрлетамак калаһынан Рәсил Сынбулатов язып ибәргән. Ошо көндәрдә безнең гаиләлә улы байрам. Беренче гыйнвар көнде Күргәде районы Яхшымбә авылында яшәгән кадерле кешебез, тормыш иптәшем яраткан атайыбыз, Ягъфәр Гыймал улы Сынбулатов 70 яшьлек күркәм юбилеен билдәләнә. Газиз кешебезне туган көне менән тәбрикләп, йөрәк түрендәге иң изге теләктәребезне, рәхмәт сүзләрен генә юллагыбыз килә дип яза балаларыгыз. Ягъфәр Гыймал улы 1954 елның 1 гыйнварында Күргәде районы Яхшымбә авылында туып үсә. Әсәйбез Мөнирә Гайфулла кызы менән тормыш курып бер кыз, ике улга гомер бүләк итеп, матур тәрбия белем биреп, олы тормыш юлына сыгардылар. Өлкән кызлары апайым Эльмира Ягъфәр кызы Сәлихова Күмертау калаһында төпләнеп, гомерен балаларга белем бирүгә багышлана. Уртанчы улдары агайым Рәфис Ягъфәр улы Сынбулатов та ошо калала яшәй. Күмертау авиация итештерү оешмаһында эшләй. Ә мин төпсектәре Рәсил иҗат юлын һайланым. Стәрлетамак калаһында Илшат Юмагылов исемендәге башкорт драм театры артисты. Барыбыз да был тормышта үз юлыбызны таптык, үз уябызны кырдык. Әле ата-әсәйбез 2 янсәр, 4 янгә хәстәрлекле ян атып торган олатай өләсәй булып, бәхетле тормыш көтәләр. Якыныбыз гомер буе Искра совхозында механизатор булып эшләне. Әле хаклы ялда. Буш вакытында табигатькә сыгырга, Күргәде елгаһында балык тотырга ярата. Әсәйбез менән гөрләтеп, бер-беренә терәк таяныс булып, матур итеп дөнья көтәләр. Бездә мөмкинлек сыккан һайын газиз кешеләребез дергәһенә ешрак кайтырга, кулдан килгәнчә ярдәм итәргә тырышабыз. Ел шундай теремек, имен-һау булып, безнең кайтканда йылы аш-һыулары, тәмле сәйвәре, асык капкалары менән каршы алып торгындар ине дип хаттарын дәвам итә балаларыгыз. Атай, һин безнең терәгебез, таянысыбыз, бараһы юлыбызны яктыртучы маягыбыз. Кадерле кешебез, безгә бүлгән игътибарың, хәстәрең өчен зур рәхмәт һиңә. Һинең олы, мәрхәмәтле йөрәгеңдә һәркем өчен урын бар. Һин безнең өчен яхшылык, гаделлек үлгеһе. Һинең һөюең, хәстәрең безне һәр вакыт йылытып тора. Тормышың кояш нурдарынан гына торһын, һаулыгыңны, кайфың күтәренке булһын. Гел шундай яшь, матур, киң күңелле булып кал. Балаларыңдың, ян-янсәрләреңдең игелеген күреп, әсәйбез Мөнирә Гайфулла кызы менән бер-берегезгә куаныс, терәк, ышаныс булып, озын-озак гомер итегез. Һаулыктың иң ныклыгын, таң йылдарның надлыгын, күңел тынычлыгы, сикһез бәхеттәр генә һезгә теләйбез. Киләсәктә барыбызга ла бергә тату һәм бәхетле яшәргә ятһын. Йөрәктәрдән сыккан надлы һүзләр, күңелдәрдә булган саф хисләр. Озын гомер, якты матур тормыш безнең һезгә әйтер теләктәр. Бар имәндәргә яшәгез һез, ата-әсәй һәр сак гөрләшеп, яздар һайын кайткан паракоштар ысын әле һездән көнләшеп. Иң изге теләктәр менән барлык якындарыгыз, кызыгыз, улыгыз, кияү гелендәрегез, ян-янсәрләрегез, тугандарыгыз исеменнән Стәрлетамак калаһында яшәүче улыгыз Рәсил һәм уның гаиләһе тәбрикләй. Улар фақат һездән өчен матур йырды һайлаган. Рәхим итеп тыңлагыз. Кайтайыга йортына, йылы әсәй карашына, авылдаштар арасына. Ата йорты, без бәвелгән надлы бишек, без бәвелгән надлы бишек. Таралыкта төрле якка, таралыкта төрле якка, асык әле бында ишек. Ишек
Yollarında sirem balla sağım şunda görem Hal boylarınдағы талдар Şunday көркем Ата yurtu Біз бәуілген адылы бейшік Біз бәуілген адылы бейшік Таралы хаққа түрлі яққа Таралы хаққа түрлі яққа Асық әлі бұндай ішік Ol har vaqt bizga direk Men hasratlar yelga olsa Yurtqa qaytib saydarsek Ata yurtu Biz bävilgen naglı bişik Biz bävilgen naglı bişik Asık әлі бұндай ішік Ата yurtu Біз бәуілген адылы бейшік Біз бәуілген адылы бейшік Таралы хаққа түрлі яққа Таралы хаққа түрлі яққа Асып әлі бұндай ішік Асып әлі бұндай ішік Асып әлі бұндай ішік Yer yüzündəki en qadırlı kişim, hüyüklü turmuş ittəşim inəyibid, əzəyibid, Uçalı rayını Küsük Mayak avılında könitüsü Gülsirə Qaqtil qızı Ғарипованың матур ғұмыр байрамы. Күркәм юбилей 70 yaşımından құтларға тілейбід деп башланған сираттағы хат. Қадірлі бет Учалы райыны Келмәк ауылында данлықлы оқытушылар династиясы Әхмәтьяновтар ғаиләһендә беренче бала булып дөньяга аваз сала. Атайыбыз Рәсүл Алла бирде улы менән ярты буатка якын тату гомер итеп, бер кыз, 2 улга гомер бүләк иттеләр. Безгә лаеклы тәрбия, белем биреп, олы тормыш юлына сыгардылар. Һәркемебезнең үз ояһы булуга карамастан, әле лә безне хәстерләп яшәйләр. Әле гөндә ян-янсәрләренә бәхетле улатай әзәй. Инәйбез 40 елдан ашык гомерен балаларга белем бирергә багышлана. Намыслы хезмәте бихисап почет грамоталары, рәхмәт хаттары белән билдәләнде. Алда Нурсәс халкыма медалы белән дә бүләкләнде. Мәгариф отличнигы исеме бар. Кайда гына эшләһә лә, эшен yerенә yetkереп башкарганы өчен ихтирам казанды. Ә уның дәресләрен әле һаман хагынып ихти ала укучылары. Һаман бәйләнеште үзмәй, хәл белешеп, аралашып, ихтирамын күрһәтеп торалар. Әле хаклы ялда булһала, бер сарананда калмай әүден тормыш алып бара. Көсүк авылы Агинәйдәр клубында итәкләй. Кадерле безнең газел сабыр холклы булуы безне балаларын һәм яндәрен гомер буе курсалап килә. Барыһы өсендә рәхмәт һиңә һөйклебез. Күркәм юбилейң мөбарәк булһын. Туыр көндәрен тик шатлыктар килтерһен. Һау сәламәт бул, тормыш елдәренә бирешмәенсә, безгә һәм тугандарыңа яшәү гысе биреп, безнең һөю һәм ихтирамды тоеп, озын бәхетле гомер итеп теләйбез. Яшәү шатлыгы һин безнең өчен, үтер юлыбызга үрнәк һин. Сабырһың да, олы янлыһың да, безнең өчен һәр сак кәрәк һин. Рәхмәт әсәй барһы өсендә, без бәхетле һинең яныңда. Яшә мәңге кадерле
бер хөрмәттә тормыш ямлы тик һин булганга дип тамамлай котлау сәламен тормыш иптәшегез Рәсүл Аллабирде улы, балаларыгыз Гөлнара, улдарыгыз Илсур, Илнур, кияүгез Наил, килендәрегез Оксана, Зөлфия, яньян-сәрдәрегез Алтынай, Милена, Әмирхан, Аскар, Камил, Айсел. Хөрмәтле Гөлсирә Гакил кызы, һеҙҙең өсөн тормыш иптәшегез Рәсүл Аллабирде улы йырҙы һайлаган. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Яшьлегендә һине табып, уңды юл башым. Ышаныслы терәгем һин, тугры юлдашым. Рәхмәтләрем сикһеҙ һиңә, минең алтыным. Балаларымдың әсәһе, һөйгән ҡатыным. Рәхмәтләрем сикһеҙ һиңә, минең алтыным. Балаларымдың әсәһе, һөйгән ҡатыным. Минең менән көнөм аяҡ, көндәрем айлы. Юлдарым уң, ризығым мул, эштәрем яйлы. Рәхмәтләрем сикһеҙ һиңә, минең алтыным. Балаларымдың әсәһе, һөйгән ҡатыным. Рәхмәтләрем сикһеҙ һиңә, минең алтыным. Балаларымдың әсәһе, һөйгән ҡатыным. Үкенмәйем һиҙелмәйсә, ғүмер уҙғанға. Һинең менән бәхетле мин, тик һине булғанға. Рәхмәтләрем сикһеҙ һиңә, минең алтыным. Балаларымдың әсәһе, һөйгән ҡатыным. Бәхетле ғүмерҙәр өсөн рәхмәт алтыным. Балаларымдың әсәһе, һөйгән ҡатыным. Балаларымдың әсәһе, һөйгән ҡатыным. Балаларымдың әсәһе, һөйгән ҡатыным. Сиратта хатта Гөлсирә Гарипова арналган. Учалы районы Көсөк авылында яшәгән янында гүзәл заттар нәфислеген, йөрәгендә буаттар сыңлавын йөрөткән кадерле апайыбыз Гарипова Гөлсирә Гакил кызын ихлас күңелдән гомер байрамы күркәм юбилее менән котлайбыз. Апайыбызның мөлаем, кешелекле, юмарт, мәрхәмәтле сифаттары безнең барыбызны һокландыра. Күңел йылылыгы үҙенә тарта. Ул һөйөкле хатын, бәхетле өләсәй, барыбызга да терәк булып торган абруйлы апай, танылган ямәгать эшмәкәрле. Бар булмышы менән үҙ халкының һәм тугандарының олы хөрмәтенә лайык булган абруйлы шәхес. Алдынгы карашлы милли рухлы авылдың агыйнәе. Тиһтә йылдар яшь буынды тәрбияләүгә гомерен багышлаган ветеран укытыусы. Апайыбыздың тус хезмәт имештәре барыбыз өсөн дә олы горурлык. Йыратты байлыктарның төяге булган Урал ерендә Асылташтар илендә Учалы районы Килмәк авылында дөньяга килүе осраклы түгелдер. Шул табигать байлыгы, күңел юмартлыгы булып, якындарының, тугандарының, үз халкының ныклы терәге булырдай көсле ихтиярлы, абруйлы шәхес, кадерле кешебез итеп яраткан. Киләсәктә лә апайыбыз гаиләһенең бәхет нуры, якындарының ныклы терәге, туган ернең асыл заты булып, бар дөньяга нур
сәсеп балкып, Рәсүл ибнәбед менән иң тирешеп бәхетле гомер кисерүдән теләйбез. Һин артабанда уңыштар ташламаһын, гаилә именлеге, ырытлы гомер юлы, бәхет һәм сәламәт тормыш көтһен. Киләсәктә лә дәрт дарман гүзәллеке юлдаш булһын. Якындары күңелендә, илебез киңлегендә иремәлдәй мәгърур, Урал тауҙарындай мәңгелек булып балкыһын намыслы хеҙмәтең беҙҙең ҡәҙерлебеҙ. Ғаиләгеҙҙә күркәмлек нуры, нигеҙ ҡото һүнмәһен, яҙмыш юлында илһамлыҡ дәрте һүрелмәһен, йәнегеҙҙә сәләмәтлек ҡаҡшамаһын, тыуыртаңдарығыҙ тыныс, иртәләгеҙ яҡты булып, бәхеткә, шатлыҡҡа, байлыҡҡа, муллыҡҡа сырналып тыуһын тип хаттарын йомғаҡлай һеҙҙең бер туған һеңлеләрегеҙ Ялаловтар, Ханнановтар, Туҡтаровтар, Денисламовтар, Әхмәтйәновтарҙың ғаиләләре. Яшә һәр вакытта безнең менән бу янәшә яктылыктар кибеп торган күтәреңдән ай көнләшә һинең нурлы йөзләреңдән һәр берешең һинең апай изгелекле балаларың акыллы һәм игелекле бездән теләк еткен йөзгә еденәй менән бергә бу бәхетле һәр берешең һинең апай изгелекле балаларың акыллы һәм игелекле бездән теләк еткен йөзгә еденәй менән бергә бу бәхетле. Бездән теләк, еткен йөзгә,
Бик хатыла Гөлсирә Гакил кызы Гариповга багышлана. Бүген табигатьтең ап-ак карга күмелеп тирә-юньгә сафлык берккән мәлендә авылдашыбыз Гарипова Гөлсирә Гакил кызы гомер байрамын, күркәм юбилеен билдәләй. Хаклы ялдагы тынгыһыд укытусы бүген дә халык менән җәмәгать эшендә. Инде бына байтак елдар авылыбыздагы Агыйнә җәмәгать оешмаһын җитәкләй. Бүген авылда тормыш кайнай икән, был һис шикһез уның тырышлыгы, уның әүдемлеге, арымай талмайы алып барган оештыру эшмәкәрлеге, яшьтәр менән алып барылган тәрбия эшләре, балалар өчен үткәрелгән байрамдар, авылдашлар өчен оештырылган кисәләр уның җитәкчелегендә yerine yetkirелеп, файдалы фәһим алырлык итеп үткәрелә. Шуның өчендә бындай сараларда авылдашлар бик теләп катнаша. 2021 елда якташыбыз Муса Лут улы Муртазиндың юбилей кисәһен үткәрүгә зур әзерлек эшләре алып барып, хөрмәтләп үткәрдек. Авылдың Агыйнә җәмәгать оешмаһының был эшмәкәрлеге районыбызда булдырылган Муса Муртазин премиясына лаек булды. Узган ел авылыбызда иман йорты асудала уның өлеше баһалап беткән. Репрессиягә дусар булган авылдаш якташларыбыз турында байтак мәгълүмат туплап авылдашларга yetkirdik. Улар иптәлегенә тактаташта астык. Гөлсирә Гакил кызының җәмәгать эшендәге тынгыһыд хезмәте лаеклы рәвештә бөтә дөнья башкортлары курылтайының алда Нурсәс халкыңа медалы белән дә бүләкләнде. Тормыш иптәше Рәсүл Гарипов менән 3 бала тәрбияләп үстереп аякка бастырдылар. Тырыш, егәрле, тәрбияле гаиләлә үскән балалар югары белемле, матур итеп гаилә корган, тырышып дөнья көтәләр. Авылдаш Агыйнә Гөлсирә Гакил кызын олы юбилей белән ихлас котлайбыз. Кырыстайы ныклы һаулык, бәхетле парлы озын гомер, балалар изгелеге, ян сәрдәр гыwaнысын теләйбез. Якындарыңдың, авылдашларыңдың хөрмәтенә төренеп яшәлә яшә. Авылыбыз Көсек Маяктың йөҙөк кашы яме терәге акыллы кәңәшчесе булып кал. Котлау менән Көсек Маяк авылының Агыйнә җәмәгать оешмаһы хатын-кызлар. Сәскә ата язарым Безнең хисләрдәни тик яңарып тора Онытмаек яшьлек ялдарым Безнең хисләрдәни тик яңарып тора
birge biz öyle matur kaygılar gına kilmehin biz öyle birge biz öyle matur nazar ule gidip yaşayın Önye қарлы қыштың құяшлы күндәрінің бірінде біздің үшін ең қадірлі болған кіші біз, апайбыз, инайбыз, Әлімбәкова Рима Зиннурғыды 70 яшілік көркен юбилейін білділей. 1954 елдің 1 ғайнуарында көргедір аны Яқуб ауылында Нигматуллин Зиннур Халиулла улымынан Гүлсира Минибай қыдының еш ғайлелерінде бірінші бала болып Рима қыздары дүнияға келе. Үркен бала болғанға көрі Рәшиде менен Гүлфира халударына һәм Рәшид менен Рафиқ мырдаларына тірек таяныс болып өте. Матур тәрбие алып бәлекәйдән егәрле қойған мақсаттарына тұрмышқа ашырға ярата. Яқуб ауылының башлангыс Маяққа сабағының орта мәктәбін интернатын тамлас күптәнгі хаялы оқытусы болу теләге менән Күмертау педагогия училищеһының физик культура юнәлеше буенча укырга ине. 1972 елда Яхшембәт урта белем алу мәктәбенә физкультура укытусы булып эшкә урнаша. 3 ел эшләгәндән һуң Өфе қалаһына Кала һөнәри техник училищеһының азат ителгән комсомол оешмаһы секретаре булып эшкә урнаша. 1977 елда Анатолий Шарыфулла улы менән гаилә коралар. Эдуард улдарын тәрбияләп үстерәләр, кызганыска каршы иң авыр кайгы бала кайгыһында кисергә туры килә уларга. Эшләп йөргән улдары Эдуард фаҗигале вафат була. Рима апайыбыз был югалтуды авыр кисерә, әмма бөгелеп төшмәне, бирешмәне. Юбилярыбыз төрле эш урындарында намыслы эшләне. Узак елдар Күмертау калаһының реабилитация үдәгендә һаулык мөмкинлекләре сикләнгән балалар һәм үсмерләргә ярдәм күрһәтте. Күп балаларны аякка бастырды, югары почет грамоталарына лаек булды. Хезмәт ветераны әле гендә хаклы ялда тугандарының уртаһында кадер хөрмәткә төренеп, был дөньяның матурлыгын күреп Күмертау калаһында яшәй. Кадерле без һинән көс һәм илһам алабыз. Абар мәшәкатьләрне ситкә куеп яшрак һинең янга кайтырга ашыгабыз. Һин бездә һәр вакыт нурлы йөзең, телеңдә торлык ризыктарың менән каршы алаһың. Йөрәгең тулы назыңды безгә өләшәһең. Киләсәк көндәрең өмет менән тулы булып, гомер йомгагың шатлык хәйнистергә генә тулып тәгәрәһен. Тормыш авырлыктарына бирешмәй сабыр булып, һәр аткан таңга, яуган кардарга, килгән яттарга, аккан һаударга хокланып үткән гомергә үкенмәй, якындарыңның изгелеген күреп, әлегеләй изге күңелле, алсак йөзле булып, озын-озак бәхетле гомер кисәргә язган һиңә. Һин булганга дөньябыз ямьле, яньле, уйдарыбыз якты. Ходай үзеңне сәламәтлектән, бәхеттән, күңел тынычлыгыннан аермаһын. Рима апай, инәй, язмыш һине күңелле осрашулар, дәртле вакыйгалар һәм бүләктәр менән куандырһын. Безгә күрһәткән ярдәмең, йылылыгың өчен зур рәхмәт. Без һине яратабыз. Кайнар йөрәктән сыккан изге теләктәр менән халыударың Рәшидә менән Гөлфирә, Сажидә ингән, һеңлеләрең Юлия менән Таһир Баевтар, Лилия менән Булат Ганиевтар, кустларың Рөстәм менән Наташа Нигматуллиндар, Рифат менән Валерия Ибраһимовтар һәм уларның балалары. Yandarında dost tuğanlar barlığı
Аңлаусын экран алдына Вәлимә Гомәргызы Кәримовны сакырабыз. Йөр йөзендәге иң кадерле кешемде матур гомер байрамы 70 яшы менән тәбрикләп, күңел түрендәге ихлас теләктәремде, рәхмәт һүзләрен шигырь юлдары аша юлларга теләем дип башлана хат юлдары. Әсәем 1954 елның 1 гыйнварында Кырмыскалы районының Үтәгән авылында Гомәр Мөхәммәд Шакир улы һәм Сания Асылгужа кызы Кәримовларның гаиләһендә аваз ала. Бирешмәйһең әсәй, афарин тип хуплап йөпләп торам. Шулай да олгаяһың шул әсәкәем. Шуга ахыры йөрәк тулайда. Борсулала тора. Бер туктаусыз кайткым килә һинең яныңа. Әсәй көтә мине, әсәй көтә. Ошыл уем һиңгән аңыма. Тик әсәй мине һәр сак көтә, тик ул мине уйлай хагына. Халдат кебек гомерлеккә баткан минең бәхетемнең хагына. Әсәй барда һәр кемебез бала. Әсәй һеҙҙәр етем һәр эштә. Бәлә казалардан курсый безне әсәй тигән изге фәрештә. Әсәй һине гелән иҫтә тотам. Янда булһаң, донъям түңәрәк. Яшә генә әсәй, сәләмәт бул. Бәхет өсөн миңә һин кәрәк. Безне наҙлап үҫтергәнгә әсәй, рәхмәт һиңә. Һәр ваҡыт эшсән булғанға әсәй, рәхмәт һиңә. Кемебеҙҙә ниндәй шатлыҡ, иң беренсе һин беләһең. Оҙаҡ юлды яҡын итеп, ваҡыт табып һин киләһең. Кемебеҙҙә ниндәй ҡайғы, әсәй, тәүҙә һин күрәһең. Ҡайғыларҙы таратырлыҡ һүҙҙәр табып көс бирәһең. Беҙ үткәндә күпме борсуҙар күргән әсәй ғүмер эсендә. Онотмайбыҙ әсәй мәңге һине, рәхмәт яуһын барыһы өсөн дә тип, ҡотлау теләктәрен барлыҡ яҡындарығыҙ, туғандарығыҙ исеменән ҡыҙығыҙ Ләйсән юллаған. Хөрмәтле Вәлимә Ғүмәр-ҡыҙы, беҙ һеҙҙе барлыҡ ижади төркөм исеменән 70 йәшлек күркәм ғүмер байрамығыҙ менән тәбрик итәбеҙ. Хәҙер яңғыраясаҡ йырҙа фәҡәт һеҙҙең өсөн. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Benim tırmış hurubahım Dik hamanda gazize zekeyim İzge kengeşine muhtajımım
Hürmetli редакция, ошо көндәрдә безнең кадерле кешебез атайыбыз, картатайыбыз Юлбарисов Камил Зөлфәр улының олы юбилей 65 яшы. Атайыбыз Юлбарисов Зөлфәр Низамиддин улы һәм Нәҗибә Гайнуллагызның 5 балалы гаиләһендә икенче бала булып, 1959 елның 8 гыйнварында Архангел районы Көмәрле авылында дөньяга килә. Атайыбыз бәләкәй сагыннан теренлек шук бала булып үсә. Мәктәптә тырышып укый, Липовка урта мәктәбен 1976 елда тик яхшы билдәләргә генә тәмамлай. Бер ел Липовка совхозында тракторист булып эшләгән атаһының ярдәмчысы булып та эшләй. 1979 елның ноябренә тиклем Совет армия сафтарында хезмәт итә. 2000 елның гыйнварыннан август айдарына тиклем Липовка совхозында тракторист булып эшләп ала. 1902 елдан алып 2005 елдар Башкорт авыл хуҗалыгы институтында укыган елдары. Ошо мәлдә Башкорт дәүләт университетында укып йөргән кыз безнең әсәебез Галия Илсур кызы менән таныша. Яшьтәр 3 ел дуслашып йөргәндән һуң укып бетеп югары белемгә ия булып, кулдарына диплом алгач 2005 елда өйләнешәләр. Мөхәббәт имештәре булып без кызлары Ләйсән һәм Юлия дөньяга киләбез. Атайыбыз институтты тәмамлагач Липовка совхозына машиналар ихаталыгына мөдир итеп эшкә урнаша. Был вазифалы 3 ел эшләгәндән һуң ремонт остаханаһының мөдире булып эшләй. Һуңгарак Липовка урта мәктәбенә хезмәт һәм хезмәт фәннәре буенча укытучы вазифаһын башкара. Атайыбыз кайда гына эшләһә лә үзен һынатмай. Яхшы укытучы итеп тә таныта. Бик күп мактау кагызлары ла уның эшенең һөдемтәһе. 2019 елдан кадерлебез хаклы ялда. Мал-туар гарап, бакса үстереп көн күрәләр. Олар икеһелә сәламәт тормыш юлындалар. Яен көден велосипедта йөрһәләр, кышын саңгыга баталар. Безнең Өфөнән кайтканыбызны көтеп алалар һәм яхшы теләктәрен теләп кайтыр юлга озатып калалар. Ата-сәйбез икебезгә лә югары белемгә ия булырга ярдәм иттеләр. Әле гөндә икебез дә гаиләле Өфө каласында яшәп һәм эшләп йөрибез. Рафаэля, Диана, Даниэль исемле ян-янсәрдәрдә бүләк иттек кадерле атайыбыз һәм әсәебезгә. Кадерлебез, һине матур байрамың менән ысын йөрәктән котлап, кырыстай ныклы һаулык, гаилә бәхете теләйбез. Балаларыңдың, ян-янсәрдәреңдең, тугандарыңдың һәм безнең олы ихтирамыбызны тоеп, одан-ода әсәебез менән бергә яшәргә насип булһын. Киләсәктә лә әлегеләй акыллы, өлгеле, игътибарлы, ярдәмсыл, олы йөрәкле кеше булып кал. Һин булганга дөньябыз ямьле, янле. Һинең фатихаң менән адымдарыбыз ышаныслы, бәхетебез тулы, уйдарыбыз якты. Ходай үдеңде сәламәтлектән, бәхеттән, күңел тыныслыгынан айырмаһын атай. Атайыбыз күз нурыбыз гаиләбезгә терәкһен. Без бәхетле булһын өчен гомер буе кәрәкһен. Авырмый һәм кайгы күрмәй яшәйек без татулыкта. Һәр яңа көн бәхет, шатлык килтерһен безнең йортка. Безгә атай һин бит кәрәк һәр вакыт булдың терәк. Һиңә бездән мең теләк, һинең кебек кеше кирәк. Кадерле атайыбыз туган көнең котлы булһын. Әсәебез менән бергә бәхетле картлык кисергә ятһын һезгә. Озак елдар шулай безне шатландырып, ныклы һаулыкта яшәгез әле кадерләребез. Без һез булганга бәхетлебез. Ошо бәхеттән Ходай айырмаһын. Иң изге теләктәр менән Өфө каласыннан кызлары Ләйсән, Юлия, кияүдәре Дмитрий, Вадим, янзәре Диана, янтәре Рафаэль һәм Даниэль. Әтиле булып үскәнегә кыенлыклар күрмәдем. Яклашым бар, саклашым бар, тәрәзәбезнең утын. Кайтыр юллар үзе түгел, әтиле туганы яратам. Бәйрәмеңдә иң зур бүләк, җырлап кайтып барам. Сине котлап, сине зурлап, синең кадерле балаң. Авырлыксыз үссеннәр дип, без дип янды йөрәгем. Иртә таңнан караңгыга
Biz dip taldı bilagin Yoqlaşım var, saqlaşım var Tereze bizmen utan Aytar yollar rızık tugel Etile tuğana yaratan Beyrameyde en zor bulek Jıralap aytıp baram Sine katılap, sine zorlap Sinin kaderine bağlan Işanışım sindiden Uzatıp zor yollarga Ümitinni vakılavamana Salamınla jırlarga Yoqlaşım var, saqlaşım var Tereze bizmen utan Qaytar yollar üzük tugel Etile tuğan yırtım Beyrameyde en zor bulek Jıralap qaytıp baram Seni katılap, seni zorlap Senin kaderle bağlan Yoqlaşım var, saqlaşım var Tereze bizmen utan Qaytar yollar rızık tugel Etile tuğanı yaratan Beyrameyde en zor bulek Jıralap qaytıp baram Seni katılap, seni zorlap Senin kaderle bağlan Seni katılap, seni zorlap Senin kaderle bağlan Senin kaderle bağlan Xeyirli gün телевидение хезмәткәрләре. Кыш айының матур көндәрендә Баймак районы Нигъмәт авылында яшәүче кадерле тормыш иптәшем әсәебез, апаебыз, кайнабыз, өлесәебез Габбасова Фәнүрә Фазуллагыдан 65 яшьлек күркәм юбилееменнән ихлас күңелдән котлайбыз. Фәнүрә Фазуллагыды 59 елның 6 гыйнварында Баймак районы 1-нче Ыткыл авылында Асия һәм Фазулла Махмутовтар гаиләһендә 5-нче булып дөньяга килә. Бу матур гаиләләр 8 бала тәрбияләнеп үсәләр. Әле гөндә бер тугандар бер-бире өчен янып, тату гомер итәләр. Фәнүрә Фазуллагыды туган авылында белем алгандан һуң Магнитогорск калаһында төзүче маляр һөнәрен үзләштерә. Унан Белорет районына эшкә юллана. Шул сакта үзенең тормыш иптәше Даям Солтан улы белән таныша һәм өйләнешәләр. Инер гасабында тормыш юлын башлайлар. Бәхетле гаиләле улдары Раян һәм кызлары Эльвира дөньяга килә. Кадерле кешебезнең тормышын кайгы-хәсрәттә урап үтмәй 93 елда олы кайгыга халып тормыш иптәше вафат була. Фәнүрә Фазуллагыды 1-нче Ыткыл авылына күсеп кайта һәм мәктәптә ашнаксы булып эшләй. Балаларына олы төрәк таяныс була. 1996 елда атайыбыз, агайыбыз Митхат Солтан Әхмәт улы белән танышып, 5 балалы зур бер гаилә булып яшәй башлайлар. Үкенечкә каршы агайдарыбыз олы кайгыларга халып арабыздан китеп барды. Әле гөндә кадерлебез хаклы ялда. Ул авылдаштары, якындары арасында олы ихтирамга лаек. Ул агынайдар төркеме җитәкчесе, барлык концерт, сараларның, спектакльләрдән бидәгеле. 11 яньянсәргә хәстәрлекле яраткан өләсәй. Безнең кадерлебез үзенең күңел нуры белән тирә-юньдә матурлай. Достарына, тугандарына, якындарына күңел илаһын өләшә. Тормыш юлың һәр вакыт балкып торһын, ягымлы шат булһын күңелең. Озын гомер бәхет, шатлык менән бер кайгыһыз үткән гомерең. Зур бәхеттәр юлдаш булһын һиңә, көндәреңдә шатлык бидәһен. Сәламәтлек ярты бәхет дидер, ошо бәхет ситләп үтмәһен. Ихлас теләктәр менән тормыш иптәшең һәм балаларың.
Туган көндәр елда кабатлана, ләкин кабатланмай үткәне. Бәхет, шатлык һәм тазалык менән килеп торһын алда көткәне. Якты кояш һәр сак юлдаш булһын, шатлык тоеп типһен йөрәгем. Авырлыктар һине урап үтсен, кабул булһын һәр бер теләгем. Туган көнең менән һине мин котлайым, бәхет, шатлыктар килтерһен ул туган көн, котлайым һине. Туган көнең менән котлайым. Туган көнең менән һине мин котлайым, бәхет, шатлыктар килтерһен ул туган көн, котлайым һине. Туган көнең менән котлайым. Сәламәтлек ташламаһын һине, шатлыктардан торһын гомерең. Бәхет, куаныстар юлдаш булһын, тыныс булһын һәр сак күңелең. Туган көнең менән һине мин котлайым, бәхет, шатлыктар килтерһен ул туган көн, котлайым һине. Туган көнең менән котлайым. Туган көнең менән һине мин котлайым, бәхет, шатлыктар килтерһен ул туган көн, котлайым һине. Туган көнең менән котлайым. Туган көнең менән һине мин котлайым, бәхет, шатлыктар килтерһен ул туган көн, котлайым һине. Туган көнең менән котлайым. Туган көнең менән һине мин котлайым, бәхет, шатлыктар килтерһен ул туган көн, котлайым һине. Туган көнең менән котлайым. Туган көнең менән котлайым. Туган көнең менән котлайым. Хәзер яңгыраясак хат юлдарын тыңлау өчен экран алдына Миңлегәрәй Карагыловты сакрабыз. Янсура районы Иделбәк авылы Карагылов Әхмәт һәм Рәшидә гаиләһендә 1964 елдан карлы буранлы 3 гыйнварында 2 бала туган. Уга Миңлегәрәй дип исем кушалар. Миңлегәрәй бәләкәйдән тырыш һәм ярдәмсыл булып үсә. Авыл мәктәбендә 10 классты тамамлап, алып Венгриядә 2 ел армияда хезмәт итеп кайта. Авылда тракторда эшләй башлай, унан һоң урман каравылчысы булып та эшләй. Шул вакытта үзләренең районында яшәгән Идрисова Рәсимә Әхәт кызы белән очрашып, бер-берен охшатып, бер дуслашып йөргән гаилә горып ибәрәләр. Шаулатып туй эшләйләр. Мәхәббәт җимештәредер, бер атлы 2 кыз табып, уларны үстереп, укытып, тормыш юлына бастырдылар. Хәзер инде 2 кызы үз аллы тормышта. Картатай менән өләсәһенә 4 йен һәм 1 янсәр бүләк иттеләр. Миңлегәрәй туганыбызны 60 яшьлек юбилее менән ысын күңелдән кайнар котлайбыз. Эшендә һәм алдагы тормышында исәнлек, һаулык, тазалык, гаилә бәхете, күңел тыныслыгы. Рәсимә гелен менән бергәләп озын-озак бәхетле тормыш итүегезне генә теләйбез. Балалары, ияндәре эргәһендә куанып, шатланып яшәргә ятһын. Иң изге теләктәр менән әсәһе Рәшидә Әхмәтшагы, тугандары һәм дә балалары. Кабатланмак якты аваз халы, туганһың һин бүген дөньяга. Бар шатлыгың татып йөгер төсен, язмыш дигән серле елгалар. Гомер үтә дип өлгерәмә, йорт арада булган хагышты, күңелләр бит мәңге картаймай.
яшьлек тавышы. Күңелдәр бит мәңге картаймайдар, әйырларда яшьлек тавышы. Юлдарында бәхет теләйем, шатлыктарың бердә бетмәһен. Әсел телдәр яман һүзләр әйтеп, бәгырьләрең телеп үтмәһен. Гомер үтә диеп üzgülәнмә, йорт арада булган һагышты. Күңелләр бит мәңге картаймайдар, әйырларда яшьлек тавышы. Күңелләр бит мәңге картаймайдар, әйырларда яшьлек тавышы. Туганның һин кемдер бәхетенә, иң кадерле булып көткәне. Һин кемдеңдер бары бердән бере, йөрәк түрендә йөрткәне. Гомер үтә диеп üzgülәнмә, йорт арада булган һагышты. Күңелләр бит мәңге картаймайдар, әйырларда яшьлек тавышы. Күңелләр бит мәңге картаймайдар, әйырларда яшьлек тавышы. Күңелләр бит мәңге картаймайдар, әйырларда яшьлек тавышы. Әйырларда яшьлек тавышы. Әйырларда яшьлек тавышы. Һаумыһығыҙ ҡәҙерле редакция, беҙ һеҙгә үҙебеҙҙең әсәйебеҙ һәм атайыбыҙ Ауырғазы районы Тауҡай ауылында йәшәүсе Хәлимә Ғарифйән ҡыҙы һәм Фәнил Ғабидулла улы Вәлитовтар тураһында һөйләргә теләйбеҙ. Бөгөн 7 ғинуар 2 йәшерәк Шишмә ауылында матур итеп тормош ҡороп йәшәп яталар. Инде уларҙың матур ғаилә ҡорғандарына ла 60 йәш тула. Әсәй менән атайыбыҙ 3 ул менән 1 ҡыҙ үҫтергәндәр, уларға юғары белем биргәндәр. Бөгөн балалары хоҡуҡ һаҡлау, мәғариф, ауыл хужалығы тарафтарында эшләйҙәр. Иң ҙур рәхмәтебеҙҙе Илнур ҡустыбыҙға әйтәбеҙ. Ул атай һәм әсәйҙең ныҡлы терәге һәм ярҙамсыһы булып, атай менән әсәй менән бергә донъя көтә. Әсәйебеҙ күп йылдар буйы Ленин юлы совхозында сүгелдер үҫтереүсе һәм һауынсы булып эшләне. Атайыбыҙ 40 йылдан ашыу шулай уҡ тыуған ауылында шофер булып хеҙмәт итте. Улар һәр ваҡыт хеҙмәт алдынғылары булып, бик күп маҡтау ҡағыҙҙары менән дә бүләкләнделәр. Шулай уҡ хеҙмәт ветераны исеменә лә лайыҡтар. Әле көндә әсәй атайыбыҙ үҙҙәренең 6 ейән-ейәнсәрҙәрен, 3 бүлә-бүләсәҙәрен ҡарашырға ла ярҙам итәләр. Уларҙы яуаплы, тырыш, эшһөйәр, әҙәпле булырға, тыуған илебеҙҙе һөйөргә өйрәтәләр. Оло йәштә булыуҙарына ҡарамаҫтан, ата-әсәйебеҙ һаман да тырышып донъя көтәләр. Күп мал аҫрайҙар, баҡса үҫтерәләр. Үҙҙәре бик ҡунаҡсыл, яҡты йөҙлө әсәйебеҙҙең үҫтергән гөлдәре өйҙө, баҡсаны йәмләй. Ул шулай уҡ аш-һыуға ла оҫта, бешергән аштары, тәмле бәлештәре һәм башҡа төрлө ризыҡтары менән беҙҙе һыйлай. Ҡыуандырып тора. Беҙҙең атай менән әсәй мөхәббәт, тоғролоҡ, бер-береңде хөрмәт итеүҙең, бөтә ҡыйынлыҡтарҙы бергә еңә белеүҙең ҙур миҫалы. Уларҙың бер-береһенә булған сикһеҙ мөхәббәте беҙҙең бөтәбеҙгә лә ғүмерлек өлгө. Ҡәҙерле ата-әсәйебеҙ, беҙҙең ҙур ғаилә һеҙҙән башлана. Беҙ һеҙҙе ни ҡәҙәр яратыуыбыҙҙы бер ҡасан да әйтеп бөтөрә алмаҫбыҙ. Һеҙгә мөхәббәт нуры таратыуығыҙға, йән йомартлығы, зирәклек дәрестәре өсөн ҙур рәхмәт. Бөгөнгә күркәм юбилей тамадында һеҙгә оло рәхмәтебеҙҙе әйтке килә. Әсәй, атай, күңелегеҙ шат, өҫтәлегеҙ һәр ваҡыт ризыҡ менән тулы булһын. Аллаһы Тәғәлә үҙ рәхмәте
хезмәтеннән бер вакытта ла ташламаһын. Озын гомер, ныклы тазалык, балаларыгыз, тугандарыгыз менән гөрләшеп, уларга таяныс булып, шатлык кыланыста озын озак яшәргә ятһын. Иң изге теләктәр менән балаларыгыз, килендәрегез, кияүдәрегез, ян-янсәрләрегез һәм дә барлык тугандарыгыз. Бұрын заманда, әнейім еш булганда, әттейімнің көзі тішіп, икәу тұрмыш құрғанда, әттей баттыр булганды, әни маттыр булганды, мин туғаштын үйішнәрі шатлық белән тулганды. Әлледе маттырлар, әлледе маттыр бар, әкетті илленеде, әтті бар, әни бар, иркәли туған юр жылысы ұшағы, әттінің ұшлары, әнінің құшағы. Мин бәләкәй шағында, назланып тұрғанында, Тешми тұра идің дейлер әненің құшағында. Бик бәләкәй шағында, бейіп тұра идің дейлер иден тоқталарда түгіл, әттейнің ұшларында. Әлледе маттырлар, әлледе маттыр бар, әкетті илінді, әтті бар, әні бар, иркәли туғаны юр жылысы ұшағы, әттейнің ұшлары, әненің құшағы. Әкетей бала шағында бір хәсрәтсіз үскәнім, әтейімнің ұшлары, құлларының күшләре. Бик арыған шағымдам, әнием құшағына, башларымны салыр үшін қайтам туған яғыма. Әлледе маттырлар, әлледе маттыр бар, әкетті илленеде, әтті бар, әни бар, иркәли туған юр жылысы ұшағы, әттінің ұшлары, әненің құшағы. Әлледе маттырлар, әлледе маттыр бар, әкетті илленеде, әтті бар, әні бар, иркәли туған юр жылысы ұшағы, әттінің ұшлары, әненің құшағы. Әлледе маттырлар, әлледе маттыр бар, әкетті илленеде, әтті бар, әні бар, иркәли туған юр жылысы ұшағы, әттінің ұшлары, әненің құшағы, әттінің ұшлары, әненің құшағы, әттінің ұшлары, әненің құшағы, әненің құшағы, әненің құшағы, құшағы, құшағы. Әкетей бала шағында, әкетей бала шағында. Хәзер яңгыраясак тәбрик күздәре Светлана Айрат кызына багышлана. Безнең кадерле кешебез 1979 елның 4 гыйнварында кышкы сатлама һавыкта Зайнидинова Светлана Айрат кызы Айрат Гали улы менән Филарида Филавир кызы Зайнидиновтар гаиләһендә туа. Үз кыздың иң өлкәне, һеңлеләрен Эльза Гүзәлде тәрбияләүдә төп ярдәмче ул, әле лә уларга терәк таяныс. 1996 елда мәктәпкә 1нче класска укырга инә. Укуда җитди карашы менән аерылып тора һәм һәр вакыт мәктәп тормышында әүдем катнаша, класс старостаһы була.
Мәскәү дәүләт заманса академияһының юридик факультетына укырга ине. Кияүгә сыга һәм бердән-бер кыз Алинаны таба. Кыз бала сактан ук иҗаткан тыла. Әсәем һәр вакыт яраткан кызының талантын үстерә, әле лә хуплай. Әлеге вакытта айрым яшәй һәм матур итеп эшләп йөри. 2002 елда арка терәге булып торган атаһы вафат булып кала. Кызлар әсәһен һәр яклапта курсалап торалар. Светлана Айрат кызы 15 елдан ашы Өфө калаһының Дим районы һәм Башкортстан Республикаһының Өфө районы хәрби комиссариатында хукукый эш буенча өлкән ярдәмче булып эшләй. Коллегалары үз карашын һәм көчле характерын яклай белүләре өчен ярата һәм хөрмәт итә. 2023 елдан алып дәүләт хезмәтендә эшләй. Без дүрт әхирәт Люба, Алия, Регина бала сактан алып дустбыз. Бөтәбез дә дәүләт хезмәтендә эшләп йөрибез. Бер-беребез белән тыгыз аралашабыз. Шатлыкта ла, куаныста ла, авырлыкта ла бергәбез. Ошо дуслык озак елдар дәвам итһен дип теләйбез. Кадерлебез, һине 45 яшьлек матур юбилеең дәрт дарманлы, максатлы. Был тормыштың яшәүдең кадерен белү усырын яту менән ихлас күңелдән котлайбыз. Һиңа иң мөһиме ныклы һаулык, башкорт моңындай озын бәхетле гомер теләйбез. Киләсәк елдарың өмет менән тулы булып, гомер йомгагың шатлык хөйнестәргә генә тулып тәгәрһен. Якындарыңның терәк таянысы булып, тирә-якка ям өстәп нур һибеп матур яшә. Тормыш хукмагынан горур атла, каршылыктар булһа туктама. Һау сәламәт булып, озак яшә, якындарың менән янәшә. 45 яшь ул иң дәртле, иң көчле, иң китмәле шәп, гүзәл күңелле вакыт. Бәхетең тулы ул көндән-көн артһын, мөхәббәт чишмәң саф булһын. Йөрәгеңә лә, беләгеңә лә ил таянырдай көч-куәт өстәлһен. Өйең бәхет нурга сымһын. Иң изге теләктәр менән сердәш әхирәтләрең Люба, Алия, Регина. Газует по Казани, ну что за наказание? Та-та-та-та-тарка на новой иномарке. Газует по Казани, ну что за наказание? Походу я влюбился, сам себе я забылся. На ее аватарке красивая татарка, а я кайфую, ее ревную. Моя милашка, моя ромашка. Та-та-та-та-тарка на новой иномарке. Газует по Казани, ну что за наказание? Та-та-та-та-тарка на новой иномарке. Газует по Казани, ну что за наказание? Возьму свою гитарку, сажусь я в иномарку. Рядом сидит татарка, моя, моя, моя. Матура, матур кайым, барам бетінде айым. Дөньямда жаны кайым, әйдә, әйдә, әйдә. Та-та-та-та-тарка на новой иномарке. Газует по Казани, ну что за наказание? Та-та-та-та-тарка на новой иномарке. Газует по Казани, ну что за наказание? Та-та-та-та-тарка на новой иномарке. Газует по Казани, ну что за наказание? Та-та-та-та-тарка на новой иномарке. Газует по Казани, ну что за наказание? Тра-та-та-та-тарка. Өр-яңы ел һәр сабыйың өлеше менән туһын. Йүгереп үткән һәр мизгелең еңел, аяклы булһын дигән теләктә бүген ихлас күңелдән котлаулар тапшыруын тамамлайбыз. Киләсе очрашуга тиклем һау булыгыз.